Йылышта Сибай кала хакимияты башлыгы Рустам Абзалов Башкортстан Республикасының экология министрлыгының Сибай территориаль комитеты рәисе Вадим Бастанов, Урал промтехсервис әмгыятының баш инженеры Михаил Миногин катнашты. Предприятие вәкилләре белдерүенчә, 7 гыйнвардан алып 14 тиклем линка сульфанат тикшерү линияһы үз эшен туктатканы. Бұл линияла фильтр корамалары яңыртыла һәм өстәмә тазарту корамалары урнаштырыла. Шулай ук атмосферага сыгарылган газдарды тазартуның өстәмә алымдарын куллану күзәлләнә. Фильтрдар яңыртылгандан һуң экологтар газ тазарту корамалдары эшенең эффектын тикшерәсәк, әгәр дә был осракта етешлекләр ачыкланһа, өстәмә саралар күреләсәк. Сибайдар предприятие калдыктарының кеше сәламәтлеге өчен зыянлы булуга зарланды. Башкортстан Республикасы экология министрлыгының Сибай территориаль комитеты рәисе Вадим Бастанов белдерүенчә, хәл айрым контроль тотыла. Кардан алынган пробалар тикшерүгә ебәрелгән. Уның һөҗүмтәләре билдәле булһа, экологик хәвефлеккә юнәлтелгән барлык саралар күреләсәк. Рөстәм Әхмәткәрим улы сараларга килүчеләргә кала тормышына битараф булмагандар өчен рәхмәт белдерде. Ул шулай ук адна һайын граждандарды кабул итүен, онда һәр теләгән кеше килә алуын, социаль сәләтәләрдә аралашуга асык булуын җиткерде. Урал промтехсервис әмгыяте корамалдарын яңарту беткәс, онда махсус тикшерүләр үткәреләсәген әйтте. Пандемияга бәйле сикләүләр бөтерелгәч тә халыкман күзгә-күз очрашулары кире тергеләсәген белдерде. Башлык сүзләренчә, Урал промтехсервис әмгыяте фильтр корамалдарын яңартып, күзәтү органнары тикшерүләрен үтеп, калдыктар кеше сәламәтлеге өчен хәвефле булмавын исбатлагач кына эшмәкәрлеген тергедәсәк. Фәрваз Рафиков, Руслан Камышков, Любовь Карпова, яңалыктар.